вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсын Иреева, сәмсіз. Бүгін Россияда хәтер һәм қайғы күні. Әлбәден ауылында хәрби уеннар фестивалі. 22 июнь Россияда хәтер һәм қайғы күні. Бұл дата истәлекле вақиғалар календарында 1996 жылда Россия президенті Борис Ельцин указы негізінде кіртілі. Нәқ 80 еллік бұл күні фашист Германиясы Советлар Союзына кисәтулерсіз хüжүм ите. Мәктәп оқушыларының шығарылыш кишелері татар ауылларында сабан туйлары болған бәйрәм ертесі қойғы түсіне моншыла. Бүген иртән район һәм шәһәр башкарма комитеты каршында мәңгелек утка чәчәкләр салу өчен оешма һәм предприятиеләрдән вәкилләр теләге булган әлмәтлеләр җыелды. Мәңгелек утка чәчәкләр салуда район башлыгы Тимур Нугуманов, Татнефть компаниясе генераль директор урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев һәм башкалар катнашты. Бөек Ватан сугышы корбаннары дигәндә хәтердә бик күпләр баш калкыта. Яу карында башын салган сугышчылар, концлагерь тоткыннарында шаһит иткәннәр, үз тормышларын корбан иткән партизаннар, блокадалы елларда ачлыктан мәрхүм булучылар, бомбага тотылган, яндырылган шәһәр һәм авыллар халкы, җәзалап үтерелгән хәрби әсирләр, фронт өчен тылдагы авыр хезмәттән һәлак булучылар, балаларын югалту ачысына түзми бакыйлыкка күчкән әниләр. Бу исемлекне бик озак итеп дәвам итәргә була. Хәтер һәм кайгы көне. Күп милләтле совет халкының бүгенге тыныч күк йөзе өчен ни дәрәҗәдә зур бәя түләвен аңлау һәм кабул итүдә. Яшь буын, яшьләребез менә совет гаскәрләренең, совет солдатларының батырлыкларын һәр вакыт истә тотсыннар өчен, хәтерләреннән җуймасыннар өчен бигрәк тә кирәк. Шуңа күрә бүген бик кайгылы көн. Бик күпләребезнең бабалары, әтиләре сугыш кырларында ятып калган. Менә шушы матур дөньяларда бүген яшәүебез белән без сугыш кырларында ятып калган менә шушы батырларыбызга гомер буе бурычлы һәм без аларны онытырга хакыбыз юк. Бу көн бик кан кыйгыш көн булып истә калды. Бу көнне 80 ел элек сугыш башланды. Хәзер безнең илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын иде һәм дә шулай бергәләшеп дуслату булып яшәргә язсын. 22 июньдә безнең халыкка бик зур биргән вакыя. Шу 4 ел эчендә безнең кешеләр с большим воодушевлением победили фашистские Германию, поэтому без бүген бер качан онытмыйбыз. Бу подвигны онытырга ярамый. Бөтен кеше безгә. Туймазы шәһәреннән килгән Габдуллиннар гаиләсе әлеге чарада улларына патриотик тәрбия бирү максатыннан катнашырга булганнар. Бер сугышы була күрмәс. Безнең ата-әниләр, карт-әтәйләр, карт-ниләр күп кан төшерделәр, күп туганнарыбызны югалттык шушы сугыш вакытында. Шуңа күрә тынычлык, безнең тынычлыкны саклаган өчен зур итеп рәхмәт. Бөек Ватан сугышына 700 мең татарстанлы китә. Шуларның 350 меңе яу кырларында ятып кала. Бу һәр икенче татарстанлы һәлак булган дигән сүз. Мәңгелек ут хәтер мемориалында аларның исемнәре мәңгеләштерелгән һәм бу исемлек елдан-ел арта. Кайчандыр яу кырлары узган территорияләрдә тарихны барлау эшләре әле дә булса дәвам итә. Махсус эзләнү отрядлары хәбәрсез югалганнарның берәмтекләп торгыза шулай. Соң булса да туган як туфрагына кайтып тынычлык тапкан солдатлар да бар. Фирай Юнусова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Икенче бөтен дөнья сугышының төпелешен тәшкил иткән Бөек Ватан сугышы башлануга 80 ел тулу уңаеннан Питрәч районы Әлбәдән авылында Брест крепости 1941 ел дигән сугыш уеннары фестивале булып узды. Әлеге фестивальне оештыруда Татарстан нефтчеләре дә өлеш кертте. 80 ел элек башланган куркыныч сугыш хатирәләрен яңартуда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Гитлеру ничего не стоит разорвать мирный договор с СССР. Татарстан Республикасы Питрәч районының Әлбәдән авылында үткән елларда хәрби уеннар фестивале узды. Катнашучылары өчен 2 масштаблы реконструкция әзерләнгән иде. Брест крепосты 1941 ел һәм Азат итү 1944 ел. Вот и сейчас вы видите, как с правой стороны немецкую границу пытается перебежать один из таких людей. Питрәч районы Әлбәдән авылы Брест ныгытмасының легендар сакчысы, Советлар Союзы герое Петр Михайлович Гавриловның туган авылы. Шуңа күрә хәрби уеннарның биредә узу очраклы түгел. Петр Михайлович Фрунзе хәрби училищесын тамамлаган, Фин-Япон сугышында катнашкан.
Соңрак аны Көнбатыш Белоруссияга күчерәләр. Нәкъ менә ул җитәкләгән 1-нче батальон егетләре Брест крепостен 1-нче фашист һөҗүмнән саклый. Бер ай барган бәрелешләрдә Гаврилов батальоны батырларча дошманга каршы тора. 400 кеше арасыннан Петр бер үзе исән кала, аңсыз халәтендә әсирлеккә төшә. Он как главнокомандующий. Ул команда башлыгы буларак 1-нче һөҗүмне үзенә ала. Каршылыклар 32 көн буена дәвам итәләр. Соңгы көннәрдә ул инде бер үзе кала. Ярым исән халәтендә дә дошманга гранаталар ташлый. Әлбәдән хәрби уеннары бирдә инде 3-нче тапкыр уза. Узган елны бу чарада 8000 кеше катнашкан булса, быел кунаклар саны 10 меңнән дә артып киткән. Фестивальдә төрле мәйданчыклар эшләде. Кунаклар сугыш чара окоплары һәм блиндажларын күрә алды, хәрби техника һәм сугыш кирәк-яраклар белән танышты, хәрби госпиталь оештыру нечкәлекләрен төшенде. Барлык бәрелешләр Татарстан һәм якын төбәкләрнең конструкторлары, хәрби техника, пиротехника эффекты, авиация бомбардировкалары катнашында узды. Фестиваль кунаклары, катнашучылар һәм артистлар белән беррәттән бу сугышчан эштә катнаша алды. Татнефть җәмгыяте яшьләргә патриотик тәрбия бирүгә, Бөек Ватан сугышы турында тарихи хәтерне саклауга, дөнья тарихында иң канкыйгыч сугышта җиңгән Совет халкының батырлыгы турында сөйләүгә җитди игътибар бирә. Менә инде 10 еллар дәвамында компаниянең үз товарлары 3 төрле юнәлештә эшләр. Моңа сугыш батырларын эзләү, музейлар эшчәнлеген җәелдерү һәм хәрби реконструкциялар оештыру керә. Шуларның берсе әлбәттә хәрби уеннары иде. Участвовали в реконструкции. Реконструкциядә катнашып, бу көннәрдә солдатларга ничек авыр булганлыгын аңларга мөмкин. Тамашачылар күзләрендә яшь күреп, бу эшләрнең ничек эшләнгәнлегенә төшенәсең. Безнең шулай ук Татнефть җәмгыяте җитәкчелегенә эзләү һәм оештыру эшләренә ярдәмнәре өчен рәхмәт җиткерәсе килә. Әлеге уеннар Россиянең масштаблы 200 төп чаралар исеменә кертелгән һәм төрле бәйгеләрнең җиңүчесе. Интерактив сугышлар арасында мондый хәрби фестивальнең аналоглары юк. Алсу Әмирова, Илгиз Шәрифзянов, Тамир Корбанов, Яңгылар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Бүген Әлмәт районында 6 дәүләт автоном медицина учреждениесе, Татнефть акционерлык җәмгыяте һәм Әлмәт шәһәренең медсанчасти, республика сәламәтлек саклау оешмаларының 9 филиалы эшли. 51 фельдшерлык, акушерлык пункты, 3 гомуми практика табибы һәм педиатр офисы, 7 табиб амбулаториясе һәм 2 участок хастаханәсе эшли. Ашыгыч медицина ярдәме станциясе автопаркын яңарту 100%-ка тәмамланган. Район һәм шәһәр халкының югары технологияле медицина белән тәэмин итүдә Татнефть компаниясының роле зур. Әлбәттә инде, нинди генә технология булмасын, аның белән кешеләр идара итә. Киләсе материалыбыз геройлары ак халатлы шәфкать ияләре. Алсу Әмирова дәвам итә. Аминова 6 адресы буенча урнашкан балалар табибы офисы һәм гаилә табибы офисы янәдән үз ишекләрен ачты. Анда хәзер ремонт үткәргәннәр ул тагында матуррак һәм ямьдерәк. Әлеге оешмалар сәламәтлек саклау милли проекты ярдәмендә ремонтланган. Педиатр Ия балалар табибы офисы 2013 елда ачыла. Табиблар 6 участокны Көнбатыш капка яшьлек, Мөгъҗизалар Кыры микрорайонында яшәүчеләрнең балаларын тәрбияләп дәвалап тора. Әлеге табиб һәм педиатр офислары өйгә якын булулар белән аерылып тора. Яшь балалы әниләр һәм өлкән яшьтәгеләр өчен бу аеруча мөһим. Без бүген бассейнга справка алырга килдек. Бик матур булып чыкты ремонт. Өйгә якын. Шуңа күрә безгә шат. Что, Дарин, скажешь? Здорово здесь стало. Да. Әлеге ике офисның эшчәнлеге белән район башлыгы Тимур Нагманов та танышты. Ул ремонт эшләренең сыйфатына бәя бирде, табиблар һәм авырулар белән очрашып сөйләште. Шуннан соң ул Нефтьчеләр мәдәният сараенда узган бәйрәм чарасында катнашты. Тимур Нагманов гражданнарның сәламәтлеге сагында торган һәр медицина хезмәткәренә рәхмәт белдерде. Бездә медицина үсеше өчен барлык шартлар да тудырылган, әмма белгечләр булмаса, алардан гына файда булмас иде. Шуңа күрә бүген эшләүче табиблар, шәфкать туташларына, өлкә ветераннарына барыгызга да рәхмәтемне җиткерәм.
Пандемия шартлары сезнең безгә кирәк булуыгызны аеруча ассызыклады диде ул чыгышында һәм табибларга район һәм республика мактау грамоталарын, рәхмәт хатларын тапшырды. Лаеклы бүләкләрен алучылар арасында Әлмәт шәһәре балалар поликлиникасы врач-педиатр Рәфкать Даутов та бар иде. Ул инде менә 31 ел нәни Әлмәтләрнең сәламәтлек сагында. Соңгы елларны дәүләтнең поддержкасы белән бик яшь гаиләләр бәбәйләргә куркмый башладылар. Бәбәйләрне күбрәк алып кайталар. Икенче, өченче бәбәйгә баралар, алып кайталар. Шуңа без бик шатмыз. Балалар күбәйсә, дәүләт күчәя. Дәүләтнең кудраты зурая. Без шуңа бик шатмыз. Таҗлы вирус инфекциясына каршы көрәшкә керткән өлеше, фидакарлыгы һәм югары профессиональлыгы өчен Россия президентының мактау грамотасы белән Әлмәт Үзәк район хастаханәсе табибы Игорь Федоров бүләкләнде. Ул узган ел инфекция белән көрәш юлында корбан киткән. Бүләкне мәрхүмнең тормыш иптәше һәм улына тапшырдылар. Алсамирова Рафаэль Сафин, Яңаклар вакыты Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясы талантлы кешеләрне ачыклау һәм аларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән төрле иҗади конкурслар үткәрә. Татнефтьнең бүлекчәләре һәм җәмгыятьләре, сервис предприятиеләре, хезмәткәрләр һәм пенсионерлар арасында 7нче иҗат бәйгесе нефтьчеләрнең җитештерүдә генә түгел, сәнгатьтә дә талантлы булуын күрсәтте. Бу кешеләр тормышларын нефть чыгаруга багышлаган гади эшчеләр. Алар көн саен җитди җитештерү бурычларын хәл итәләр. Туган предприятиеләр үсешенә өлеш кертеп эшлиләр. Эштән соң буш вакытта үз эшләрен иҗатка багышлыйлар. Татнефть мондый конкурслар оештырып, үз хезмәткәрләрен һәм ветераннарын рухи яктан баетуны югары бәяле һәм хуплый. Безнең максат мөмкин кадәр күбрәк кешеләр үз иҗатларын яшермичә илһамланып, үзләре яраткан шөгыльләрен сезгә дә күрсәтсәләр иде. Быел конкурста төбәкнең 14 предприятиесеннән 29 кеше катнашты. Конкурста Әлмәт, Азнакай, Баулы, Бөгелмә, Алабуга, Лениногорск, Түбән Кама һәм Казан халкы үз эшләрен тәкъдим итте. Җиңүчеләрне тавыш бирү барышында билгеләделәр. Анда 6000-нән артык кеше катнашты. Рәсем сәнгате һәм графика һәм гамәли иҗат номинацияларын экспертлар да бәяләде. Күчмә күргәзмә 7 төрле мәйданчыкта узды. Әлмәттә мондый күргәзмәләр булуы һәм предприятиеләр хезмәткәрләренең үзләрен иҗади яктан күрсәтә алуы белән мин һәрвакыт горурланам. Конкурсны оештыручыларга, барлык катнашучыларга рәхмәт. Һәр эш аерым игътибарга лаек. Бер генә картинада гади теләк һәм каләм ярдәмендә генә тумый. Һәр эш автордан көч һәм вакыт таләп итә. Төп эшне дә иҗади мавыгу белән янсан гына уңышлы алып барырга була. Соңгы вакытта моның өчен вакыт җитми, әмма барбер моның белән бик теләп шөгыльләнергә кирәк. Әгәр дә бу бирелгән булса, өлгерергә вакыт табарга була. Хәзер пенсиядә рәсем, резьба, чеканка, поэзия һәм проз белән шөгыльләнәм. Кайчагында көне буе мастерскойда үткәрәсең һәм хатын "Син армадыңмы?" дип сорый. Мин әйтәм, "Юк, мин ял итәм" дим. Конкурс нәтиҗәләре буенча 17 дипломант һәм 12 лауреат билгеләнде. Фирай Юнусова, Вера Никарябова, Рафаэль Сафин, Яңаклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда халыкның ялын күңелле дә, файдалы да итеп оештыруга зур игътибар бирелә. Шундый максат белән төзелгән мәдәни мәйданчыклары булган паркларда, шул исәптән авыл җирлекләрендә дә җәй дәвамында күңел ачу программалары оештырылачак. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сөйли. Нинди генә программага алынсак та, нефтьчеләребезнең ярдәмен тоеп яшибез. Азнакай шәһәренең Игелек паркында мәдәни мөхит программасына старт бирелде. Биредә балалар өчен, өлкәннәр өчен, гомумән халык өчен күңел ачу программасы үткәрелде. Мондый программалар җәй дәвамында башка өлкәләрдә, башка җирлекләрдә дә үткәреләчәк. Шәһәребезнең Җиңү һәм Ял паркында мәдәният идарәсе хезмәткәрләре балалар һәм өлкәннәр өчен кызыклы бәйрәм чарасы тәкъдим иттеләр. Биредә күңелле концерт, уеннар, күңел ачу чаралары оештырылды. Татнефть проекты буенча тормышка ашырыла торган мондый ял итү чаралары шәһәребезнең ишек алларында, мәйданчыкларында, паркларда җәй дәвамында һәр атнаның җомга көнендә оештырылачак. Паркта бөтен паркларны карап чыгабыз, әйбәт ясалган бөтен җирләр. Рәхәт менә бала-чагалар довольны, бөтен сөгелеп кататься итәләр, бөтен горкалардан ниләр. Шундый рәхәт инде, әйбәт. Безнең җитәкчеләр молодцы. Бу мәдәни проект шәһәрдәшләребезгә, килгән кунакларга ялларын күңелле һәм матур уздыру өчен иң уңайлы һәм мөһим чараларның берсе. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу көннәрдә эссе һава торышы саклана. Гисмети мәгълүматлары буенча, мондый һава торышы әле 10 көн сакланачак.
Бу үз чиратында сәламәтлеге какшаган кешеләрдән сак булуны таләп итә. Эссе сукмас өчен нишәргә була һәм кемнәргә кояшта кызыну аеруча куркыныч булырга мөмкин? Бу сорауларга җавапны белгечләр белән бергә эзләдек. Җәйнең кызу чоры эссе сугу куркынычы тутыра. Кояш сугу эссе кагуның бер төре. Ул озак вакыт кояш астында йөргәннән соң башның артык җылынуы аркасында килеп чыга. Шуңа күрә җәй көне һава температурасы югары булганда һәм кояш кыздырганда урамга яланбаш һәм сусыз чыгарга ярамый. Бу төп кагыйдә. Иң яхшысы табигый тукымадан тегелгән һәм ачык төстәге баш киеме кию. Бу кояш нурларын яхшырак чагылдыра. В первую очередь необходимо его. Эссе сукканда кеше ешрак сулый башлый. Күз аллары караңгылана, баш авырта, аңы чуала, борыннан кан китүе дә бар. Эссе суккан кешегә һава җитми, су эчәсе килә, укшыта, йөрәк тибеше арта, тән температурасы 39 градустан югарырак күтәрелергә мөмкин. Әгәр кешегә эссе сукса, аны күләгәле, салкынча урынга күчерергә, аркасына яткырырга, аяк өчен бераз күтәреп куярга кирәк. Киемнәрен каешын бераз бушатырга, тәнне салкын су белән дымландырылган чүпрәк белән сөртергә. Юеш чүпрәкне маңгайга да кую зарур. Көн уртасында озак һавада йөрүләрдән, спорт белән шөгыльләнүдән, шулай ук авыр физик эш эшләүдән тыелып торырга кирәк. Һаваның югары дымлылыкта булуы да кояш сугуны китереп чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә пляжда кояш сугу куркынычы күбрәк. Шулай ук кояш астында йоклап китәргә ярамый. Бу организмның нык җылынуына китерә. Эссе сугудан саклануның тагын бер чарасы тиешле күләмдә су эчү. Принимать воду именно что... Организм сусызланмасын өчен күбрәк сыйыклык эчегез, ләкин су салкын булырга тиеш түгел. Еш һәм аз порциялар белән эчәргә кирәк. Алкоголь, кофе һәм куе чәй эчү киңәш ителми. Эссе вакытта күп ашарга тырышмагыз. Бу да кояш сугуга китерергә мөмкин. Җиләк, җимешләр, яшелчәләр һәм салкынча азыклар белән тукланырга тырышыгыз. Иң яхшысы урамга ашаганнан соң 1 сәгать үткәч чыгу. Кояш сугуга олы кешеләр, балалар, шикәр диабеты белән авыручылар, артык авырлыктан интегүчеләр, йөрәк кан тамырлары хроник авырулары һәм тын юллары авырулары белән чирләүче кешеләр ешрак бирешә. Бу категориягә керүче кешеләргә 10-16 сәгатьләр аралыгында яхшы суытыла һәм җилләтелә торган бинада тору яхшырак. Алсу Нуриева, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Әлмәтлүч телекомпаниясе. Хәзер уңышлы көннәр теләп, сүзне твое лучшее утро тапшыруы алып баручы хезмәттәшләремә тапшырам.